Так, Зинхар cevap bersəgəz idi. Күренәме икән экран? Мин экран белән бүлешергә баскан идем. Так, ага. Күренә? Күренсә бик яхшы. Так, ага. Хәм. Так, алайса, без сезнең белән әйдәгез алайса башлап җибәрик дәресне. Хәерле кичләр барыгызга да. Мин шат бүген дәрестә барыгызны каршы алырга һәм хәтерләгәнегезчә минем исем Хабил Сахабиев, мин Сәләт Вики мәктәбе җитәкчесе. Бүген без сезнең белән инде узган дәрестә кемнәр булды, алар күрделәр. Без сезнең белән визуаль редактор белән эшләргә өйрәндек. Бу дәрестә кодлы редакторны карап үтәрбез. Һәм безнең булачак сезнең өчен махсус кичкенә генә бәйге һәм дә инде безнең командага шушы бәйге аркылы ничек эләгәргә икәне турында сөйләшеп китәрбез. Так. Тагын бер тапкыр гына сорап алыйм әле. Ишетеләме мин? Ишетеләме һәм күренәм бар да? Башлар алдыннан. Так. Так, ага. Яхшы, бүген менә чатта ешрак язсагыз иде. Бүген минем сезгә сорауларым да булачак. Һәм хәтерләгәнегезчә мин узган дәрестә сезгә ирешеп биргән идем. Википедиядә менә шушындый хәтерләсәгез хисап язмасы турында сөйләшкән идек. Менә үзеңнең хисап язмасын булдыру. Хәзер күрсәтәм. Керү һәм менә шушылай кемнәр үзләренең учетный запись дип атала инде ВКонтактеда кебек, анда Инстаграмда, социаль челтәрләрдә кебек үзегезнең бит бар бит анда. Шундагы кебек монда үзегезнең учетный запись. Ягъни татарчасы хисап язмасы. Карап үтик әле. Мин сезгә узган дәрестә инде сөйләгән идем соңгы үзгәрешләр хакында. Монда карап була шулай ук соңгы вакытта, соңгы көннәрдә Википедиядә нәрсә булганнарын һәм шулар арасында карап була. Так, менә фильтрларда менә яңа кулланучыларны. Так, теркәлүчеләрне һәм теркәлмәгәннәр менә шушылай итеп эшләп карыйк әле. Так. Кемдер монда бу булган безнең бүген 14:15-тә менә яңа кулланучы ахырсы менә бу. Юк, бу методан килгәннәр безгә һәм нигәдер әле монда мин күрмим. Күрмим нигәдер яңа кулланучыларны. Бәлки. Так, булай итеп алып атсак. Яхшы, алайса әле өлгермәгәнсездер. Менә шундый сезгә бирем. Инде бүген үк менә кайчан безнең дәрес бетә, яки дәрес вакытында да кемнең кулы астында ноутбугы яки компьютеры бар. Менә шулай керү дигән җирдән басып, үзегезгә хисап язмасы булдырырга кирәк булыр. Мин әле аны турыда WhatsApp-тагы төркемгә дә язырмын. Һәм безгә кирәк була сезнең менә шушы хисап язмагыз, чөнки аннары бәйге вакытында сез катнашканда белеп тору, безгә белергә кирәк. Кем анда язган, кем мәкаләне төзәткән, кем нәрсәләр эшләгән, кем күбрәк эшләгән, шуларны белеп тору өчен безгә сезнең хисап язмасы әлбәттә кирәк булачак. Так. Хисап язмасы әлбәттә кирәк булачак. Шуңа күрә бу сезнең өчен дә мөһим әйбер. Так, алга таба бүген без сезнең белән
Башта карап китик, кодлы редактор турында аз гына сөйләп китим һәм яңа битләрне ничек булдырырга икәнен сөйләп китермен. Менә без сезнең белән бер көнне караган идек нейрон турындагы мәкаләне. Нейрон, Клаудиус Аугуст Цезарь Германик, кем булган ул, нәрсәләр эшләгән бу тормышта. Һәм шушы мәкаләдә без хәтерләсәгез, менә шулай үзгәртүгә басып, редактор чакта, редакторда нәрсәләрдер эшләдек, сылтамалар өстәдек. Әлегә карамаган булсагыз, әлегә белмәсәгез моның ничек эшли икәнен, узган дәресне карарга киңәш итәм. Узган дәресне без шулай ук бүген YouTube'ка урнаштырачакбыз. Бүген карап китәбез без сезнең белән вики текстны үзгәртү дигән әйбер. Шулай ук сизгә төшерәм, менә монда эшләү өчен, моны төзәтү өчен сезгә шулай хисап язмасы кирәк. Әгәрдән хисап язмасы булмый икән, сезнең компьютерның ID, интернет челтәренең ID-ны гына язып калачак. Һәм безгә анары кем икәнен белү авыр булачак. Алга таба. Менә хәзер күреп торасыз, монда менә бер караганда куркыныч әллә инде биткә килеп кердек шикелле, ләкин менә бу иң беренче һәм иң озыны, ул менә игътибар итегез әле, шәхес, менә шәхес дигән шундый калыплар бар бездә. Калып дип аталучы менә шундый шаблоннар бар Татар Википедиясында, һәм алар ярдәмендә шундый шәхес турында, ниндидер шәһәр турында информацияны кыскача урнаштыру уңайлы. Шуңа күрә менә шушындый ул калып һәм менә шушы тигез дигән урыннарда ниндидер информацияны урнаштырып, мәсәлән, исеме аның нейрон дип язылачак, аның турында рәсем турында алга таба сөйләп китермен, каян алырга рәсемнәрне. Менә шулай итеп рәсемне куясы, рәсем кайбер җирләр буш калган, рәсемдә нәрсә дип язылган, менә нейрон, тулы исеме, һөнәре, туу датасы, туу җире. Шулай ук бу гына түгел, башка Википедияларга кергәндә дә сезнең игътибар иткәнегез бардыр. Ул гадәттә менә шулай уң якта тора, һәм әгәрдәген әйдәгез мин сезгә аны күрсәтим әле. Мәсәлән, карыйк без шундый бик танылган журналист турында. Менә игътибар итсәгез, шушылай ук аның дагы рәсеме Юрий дип язылган, менә шулай аның тулы исеме, туган, кайчан туган, кайда туган, иле, нәрсә эшли, әти, әни, хатыны, балалары һәм башкалар. Менә шундый информация тутыру өчен менә шушындый, шулай ук менә шундый калып кулланылган да рус телендә дә. Монсы белән инде аңлашыла дип уйлыйм, һәм алга таба менә игътибар итегез, менә мондый 3 куштырнак, 3 ни дип әйтик инде, куштырнак та түгел, бу менә шулай итеп куела торган 3-не куйсагыз, игътибар итерсез, 3-не куйсагыз, менә сүз карала. Без сезнең белән визуаль редактор турында сөйләшкәндә дә әйткән икән, анда менә шулай итеп нитәдер егез дә, монда жирный дигән менә шундый калын шрифтка әйләндерә торган бар иде, һәм без менә алып атыйк әле. Алып атыйк һәм башлый. Менә игътибар итсәгез, шундый 3 куштырнак калына икән, менә бу берәр текстны, мәсәлән, башлый сүзен сезгә кирәк икән, калын шрифтка әйләндергән, менә шулай итәсез дә шулай Ж хәрефенә басасыз, мондагы инструментлар, ул калын шрифтка әйләндерә. Алга таба менә шулай ук, әгәр дә сезгә авышлы менә шундый шрифт кирәк икән, шулай итеп кирәкле җирне бүлеп чыгарасыз да, һәм авышлы шрифт. Ул 2 менә шундый сноска дип әйтик инде. 2 сноска була. Шулай ук алга таба бар безнең сылтама. Менә монда игътибар итсәгез, калын язылышы белән аңлашылды, инде авыш язылышында аңлашты. Һәм менә монда тагын бер сәер әйбер, менә шундый шакмаклы җәяләр эченә алынган. Кайбер җирләрдә бер үк сүзләр, кайбер җирләрдә 2 сүзле ул, менә мәсәлән, монда плебей, плебейлар, светоний үзе генә тора, латин теле лат. Бу нәрсәне аңлата икән. Бу да булса, ул безнең сылтама дигән әйбер. Мәсәлән, менә моны бетереп атыйк әле. Плебейла,
Plebeylар. Һәм менә безгә мәсәлән plebeylар сүзен сылтама итеп урнаштырырга кирәк. Сылтама ул кемнәр белми, мин сезгә күрсәтим әле. Менә шундый зәңгәр төстәге эчтәге мәкаләләргә гиперсылтамалар. Менә шундый зәңгәр төстә сүз шундый итеп кую өчен берәр сүзне мәсәлән сылтама итеп куясы килә. Безнең plebей дигән сүзне укыганда аңламый кемдер. Һәм безгә plebей сүзенә, plebей мәкаләсенә сылтама куярга кирәк. Һәм без нәрсә эшлибез? Шулай итеп алабыз. Так, монда менә аның махсус инструменты, менә шулай итеп бүлеп куябыз да һәм шунда сылтама дигәнгә басабыз. Күрсәтелүче текст. Менә монда шундай гына бер бит чыга һәм анда язылган безнең күрсәтелүче текст. Димәк, ул текстта нәрсә язылган? Текстта plebейлар дип язылган. Аны зәңгәр төскә буйыбыз да һәм Викибиткә күчү, менә Википедия эчендә булу дигән сүз. Plebейлар дигән андый мәкалә юк, ләкин бар безнең plebей. Так, plebей дигән мәкалә. Plebей, так, тышкы веб-сайт. Plebей. Так, Димәк, сылтама менә шулай итеп өстибез. Plebей сүзенә сылтама булып тора, ләкин менә карагыз, андый бит татар Википедиясында юк диде. Һәм менә яңадан чыгып карыйк әле, ул безгә нәрсә күрсәтәчәк икән. Бу үзгәрешләрне хәзер соңрак сөйлим. Ул аңлата мондый кызыл төстәге сылтамалар аңлаталар татар Википедиясында әлегә мондый мәкаләләр юк дигән сүз. Кем белә инде, кем тарихны мәктәптә кызыксынып укый, plebейлар ул гади кешеләр дигән аңлата элеккеге Римда. Нинди дә булса зур статуска ия булмаган гади кешеләр plebейлар дип аталган, ләкин алар турында әле мәкалә юк. Шуңа күрә кызыл төс булып калачак. Әгәр дә ки, мәсәлән, без хәзер шулай Вики текстны үзгәртүгә кайтып, аны түгел, мәсәлән, Юлий Цезарь дигән сүзне, безнең сылтама итеп урнаштырасы килде ди. Юлий Цезарьны дигән сүзне шулай ук бүлеп алабыз. Һәм куябыз без, так, кая ул? Сылтама дигәнгә басабыз. Юлий Цезарьны дигән текст безнең күрсәтеләчәк, ләкин Юлий Цезарьны дигән инде мәкалә юк, безнең мәкаләнең үзен эзләргә кирәк. Менә бу итеп эзлибез. Юлий Цезарь мәкаләләр. Айда кратер бар икән Юлий Цезарь дигән, һәм бар үзе генә Юлий Цезарь дигән шушы тарихи шәхес турында мәкалә. Шулай итеп басабыз, сылтама өстәү һәм игътибар итегез, үзе автоматик рәвештә монда ике яктан дагы шакмаклы җәйләр барлыкка килде. Менә шулай бүлүче аерым бер туры сызык барлыкка килде. Һәм безнең әгәр дә текстны сакласак, сез күрерсез, анда зәңгәр төстә бүленеп торган һәм шул зәңгәр текстка бассак, безнең Юлий Цезарь дигән мәкаләгә баруына. Мәсәлән, хәзер безнең үстисе килә ди суд дигән мәкаләгә сылтама шулай ук бүлеп куябыз. Ләкин бу юлы игътибар итегез, мин мондагы инструмент белән эшләмим, клавиатурадан гына инглиз теленә күчерәм дә шакмаклы җәйләр тудырам бу якта. Һәм бу якта да шулай шакмаклы җәйләр белән бүлеп алам аны. Так. Һәм менә монда безнең моны алып куябыз. Туры юл, туры сызык һәм игътибар итегез, менә моның менә бу сүз белән, менә бу сылтама белән эшләгән кебек аналогиядә эшлибез. Карыйбыз, ике шакмаклы җәйләр бар, туры сызык бар, һәм бу яктагы мәкаләгә безгә сүз кирәк. Нинди мәкаләгә җибәрәчәк бу сүз? Суд. Суд дигән мәкалә татар телендә бар һәм мин әгәр дә беләм икән иде шулай өстәге инструмент белән эшләп ятмасын өчен шулай гына куям да саклап калдырам. Һәм булай эшләгәндә инде күпкә тәҗрибәле кешеләр булай эшләгәндә күпкә тизрәк эшлиләр. Һәм безнең монда әле бар тагын рәсем өстәү дигән файл өстәү. Монда файл хәзер күрсәтермен соңрак ничек эшләргә икән. Карап чыксак, монда нәкъ шул ук визуаль редактордагы кебек үк инструментлар, шаблон кую анда.
искәрмә һәм башкалар. Менә монда киңәйтелгән инструментлар, менә бу текстны зурайту, кичерейту, нәкъ әйткәнемчә узган нидә сөйләгән кебек сезгә, узган дәрестә сөйләгән кебек, нәкъ Microsoft Word'тагы кебек редакторга әйләнә менә шулай. Монда бар махсус тамгалар дигән шулай ук инде узган дәрестә карап үткән сезнең белән, һәм ярдәм дигән пункт. Монда менә нәрсәне эшләргә хәтерләмәсәгез, онытсагыз, авышлы текстны эшләү өчен ике шундый куштырма кирәк, куе калын текстлы. Авышлы куе булса 5 кирәк. Менә шулай сылтамаларны ничек кую турында монда башлыклар. Һәм менә әйе, алга таба барсак, игътибар итегез, менә монда килеп чыгышы дигән сүз кырыена 2 тигезлек билгесе куелган, 2 яктан да. Ул нәрсәне аңлата. Менә бетерсәк, күрдегезме? Ул гади текстка әйләнә, ләкин менә шулай итеп тагын тигезлекләр белән куйсак, ул менә шундый бүлек башындагы зур текстка әйләнә. Һәм монда аста менә шулай ук шахматлы җәйләр, әгәр дә клавиатурада юк икән, сезнең аларны менә шулай басасыз икән, кайсы кырыйда сезнең менә шулай тукталып калган, менә шулай курсив тукталып калган кырыйда тора, менә шул билгегә басасыз, ул шунда барлыкка килә. Так. Мәсәлән, шахматлы җәйләргә менә монда басам, шахматлы җәйләр. Так. Кая китте әле ул? Һәм артка менә шулай кайтабыз. Мин инде саклап тормадым үзгәрешләрне мондагы сезгә күрсәтү өчен генә. Һәм тагын бер яңа әйбер без бүген өйрәнәчәк, ул да булса менә шулай текстка рәсемнәр өстәү. Без инде узган дәрестә менә шулай визуаль редактор ярдәмендә, визуаль мөхәррир ярдәмендә шулай өстәргә өйрәнгән идек. Һәм шулай ук вики текстны үзгәртү дигән редактор ярдәмендә дәген без сезнең белән так яшь китеп тора әле. Һәм мәсәлән, берәр җиргә безнең нейрон турында, мәсәлән, килеп чыгышы дигән җиргә бер рәсем өстисе килде ди. Нәрсә эшлибез? Моның өчен файллар дигән җиргә басыйк әле, менә монда күрсәтелгән файл дип, менә шундый сылтама ясарга кирәк. Файл. Без аны күчереп алдык. Менә шу ярдәм дигән җирдә бар нәрсәне аңлатылган. Так. Менә шулай без аны куйдык. Файл. Ләкин монда мисал дип кенә язылган. Безгә хәзер файл үзе кирәк. Файлны каян алырга дигән сорауга җавап бик гади. Әйткәнемчә, узган дәресләрдә инде сезгә сөйләгән, Википедия, ул зур Викимедия дөньясының бер генә проекты, һәм шулар арасында безнең бар Вики җыентык дигән проект. Бу Википедияның баш битенә кереп, сез аны таба аласыз. Бу Вики җыентык дигән татар телендә юк, ләкин гомумән ул аерым телләрдә гадәттә эшләнелми. Ул зур шундый медиа җыентык, анда төрле фотографиялар, медиа файллар тупланган. Һәм шушында керәбез, без эзлибез үзебезгә кирәкле рәсемне. Безгә мәсәлән нейрон мәкаләсен төзәтәбез һәм эзләп карыйбыз нейрон диеп. Һәм безнең шулай иттереп алга таба нейрон белән бәйле, нейрон исемле булган рәсемнәрне чыгара. Без өстибез ди аның менә бу рәсемен. Так. Менә шулай файлга басабыз һәм монда чыга безнең так. Менә use this file дигән. Use this file. Алабыз шулай итеп файлны копи-пастлап. Так, нейрон битенә кайтабыз һәм менә шунда example.png дигән урынга, менә бу example, кем инглиз телен яхшы белә, ул example мисал дигән сүз. Менә шунда без урнаштырабыз. Так. Шул җирен һәм монда инде тулысынча шаблон тутырылган, шуңа күрә менә монда өстәргә генә кирәк була бары безгә. Менә күрәсез, монда сызык куелган, исеме язылган һәм без менә монда өстибез дигән мини дигән язу өстибез икән, рәсем бәләкәй булачак һәм аңлатма тексты. Так, аңлатма тексты урын әлегә
буш калсын һәм менә монда җәйге летний сад ул җәйге бакча нокта куш тырнаклар нейрон бюсты так скульптор ансын инде көпе басылып кына алсак та була. Шул итеп алабыз да аны кисеп алабыз һәм менә монда урнаштырабыз. 2008 ел. Так, бу рус телендәгесе безгә кирәкми. Һәм игътибар итегез, менә монда иң беренче башта файл үзе. Туры сызыктан mini дип язылган, чөнки безгә бәләкәй рәсем кирәк. Шулай туры сызыкта язылган аңлатма. Нәрсә анда рәсемдә сурәтләнгән. Һәм алга таба басабыз, текстны астына төшәбез, үзгәрешләрне саклау дигән җиргә басабыз. Һәм шулай тылсымлы рәвештә менә безнең балачак дигән бүлектә барлыкка килде шу нейрон бюсты. Игътибар итегез, менә без язган текст шулай астында аның күренеп тора. Һәм вики текстны үзгәртү редакторы буенча инде информация шушы. Безнең бары бер генә пункт калып бара, хәзер карап китмәгән. Ул да булса чыганаклар өстәү. Сезгә чыганаклар турында хәтерләсәгез, Аня Поберекова сөйләгән иде. Шулай гына тулы итеп, шулай ул сезгә сораулар да биргән иде, әле нинди чыганакларны безгә кулланырга мөмкин, нинди чыганакларны юк дигән. Һәм менә чыганакларны ничек куярга. Так, бу битне без калдырып торыйк. Мин сезгә параллель рәвештә күрсәтәчәкмен. Ничек, так, бу безгә бүтән кирәкми. Инновация. Так, кайтыйк хәзер мәсәлән Татар Википедиясына һәм мин инновация дигән мәкаләне эзлим. Инновация. Күрәсез, ниндидер проектларда, ниндидер битләрдә ул текстта искә алынган җирләрне генә чыгара, ләкин инновация дигән мәкалә үзе инновация дигән мәкалә үзе әлегә Татар Википедиясында юк. Һәм аның өчен без менә безгә шундый өндәүдә чыгып торамда инновация исемле бит ясарга. Нәкъ шуңа басабыз. Инновация исемле бит төзелә. Һәм хәтерләсәгез, менә уңайлы булсын өчен мин ачып та куйым әле. Нәрсә битне башлаганда, төзи башлаганда безгә ничек кирәк икән? Башта кирәк безгә текст үзе һәм сызык куябыз да аңлатмасы. Нәрсә ул инновация? Так, язабыз. Инновация. Инновация. Куябыз менә шулай. Һәм куябыз озын сызык. Нәрсә ул инновация? Һәм мин алдан инде алып куйган идем. Россия Федерациясында федераль закон бар махсус инновацияләрне закон ягыннан тотып торучы һәм менә анда нәрсә дигән инновация. Так, бу федераль закон. Һәм инновации нәрсә ул? Введенный в употребление новый или значительно улучшенный продукт, товар, услуга, так. Товар, услуга, процесс, новый метод продажи или новый организационный метод деловой практики, организации рабочих мест или во внешних связях. Хәзер менә шушы текстны безгә язырга кирәк татар телендә. Так, введенный в употребление новый или значительно улучшенный продукт. Кулланышка кертелгән яки сизелерлек яңартылган. Кулланышка кертелгән. Так. Яки так. Менә шулай итеп калдырыйк әле. Кулланышка кертелгән. Яки сизелерлек дәрәҗәдә
дәрежеде яңартылган. Так, кайда әле ул безнең һәм так, федераль закон битендә продукт, товар яки хезмәт күрсәтү. Яңартылган продукт, товар яки хезмәт күрсәтү һәм дәвамының продукт яки процесс. Так. Продукт, товар, хезмәт күрсәтү яки процесс һәм процесс сату алуның яки оештыруның процесс. Так, монда куелырга тиеш инде төрле нокта. Һәм так. Һәм сату алуның яңа ысулы. Сату алуның яңа ысулы. Яңа сату алуның эшне яки эш урыннарын оештыруның яңа алымнары. Менә ниһаять без тәрҗемә итеп бетердек һәм бу битне бит төзи алабыз. Һәм карыйбыз нәрсә? Инновация, кулланышка кертелгән яки сизелерлек дәрәҗәдә яңартылган продукт, товар, хезмәт күрсәтү яки процесс сату алуның эшне яки эш урыннарын оештыруның яңа алымнары. Менә шундый гади генә бит барлыкка килде. Әлегә игътибар итсәгез, ул гомумән битләргә ошамаган шундый кичкенә генә җөмлә. Ләкин һәм вики текстны үзгәртүгә басабыз һәм безгә өстәлегә кирәк. Менә без шушы федераль законнан алдык. Моны билгеләмәсен федераль законнан алдык дигәнне. Кем белгән аны, бәлки мин яңа мәкалә ясыйсым килгәндер дә. Аны баштан гына алып язганмындыр. Шуның өчен андый хәлләр булмасын өчен Википедиядә сылтамалар турында инде сезгә сөйләделәр. Һәм сылтаманы без ничек куябыз. Төшәбез аска таба, безнең бар монда теглар, тамгалар, бүлекләр, калыплар, чыганаклар дигән пункт. Менә чыганаклар искәрмәләр һәм безнең ref/ref дигән шундый калып бар. Менә шушы калыпны урнаштырабыз. Үзебез язган, менә без каян алган текстның үзен язабыз да, һәм ул текстны каян алганны язу өчен шуның ахырында ук яңа елга күчмичә монда инде сыймый гына. Шуңа менә шу нокта артыннан ук шушындый калыпны куябыз астан. Арасына бушара калдырабыз да һәм менә шу каян алган җирнең интернет сайтының яки булса берәр китапның без адресын копипастлап алабыз дагы һәм инновация так. Менә шушында урнаштырабыз. Һәм әле алай гына да түгел, без пробел калдырып, анда яза алабыз. Текст белән менә шундый сылтама гына булып тормасын өчен текст белән без яза алабыз аның нәрсә турында булганын. Мәсәлән, монда бу безнең федераль закон о внесении, шулай рус телендә генә калдырсак та ярый, сылтама буларак. Так, һәм шулай итеп куябыз. Һәм шулай сылтамалар рус телендә калса да ярый, һәм без моны сакларга басабыз.
Һәм безнең игътибар итсәгез, менә монда шундый сноска барлыкка килде. Күп шумакта бер дигән, инде монда берәр текст язабыз икән, бу әкренләп үзе астка таба күчәчәк. Һәм бу безнең автоматик рәвештә менә бу биттәге кебек, менә монда зур бит. Бәлки кемдәндер бу битне рус теленнән карап тулыландырасы килер. Менә шулай текст бара-бара дагы игътибар итсәгез, астка ук төшеп җиткәч, примечание дигән пунктта менә федераль закон булуы турында менә шундый сноска барлыкка килде. Һәм бездә дә инде ул сноска шулай ук бар. Так. Нигә әле ул булай? Так, хәзер монда. Аха. Менә монда без игътибар итсәгез, ничектер сылтама үзе дә бар, исем дә бар. Һәм моны үзгәртү өчен без онытканбыз. Менә монда квадрат җәяләрдәге бер катлыгына квадрат җәя өстәргә кирәк. Һәм ул менә шулай үзгәрешне сакласак, ул менә шундый матур гына сылтама булып кала. Инде аңлашылгандыр дип уйлыйм. Менә шулай интернет сайтлардан аларның авторитетлы чыганаклар булуы турында сезгә Аня апа сөйләде һәм әгәр дә карамаган булсагыз, ахырга таба шушы авторитетлы чыганакларны ничек карарга икәнен Аня апаның мастер-классын карап, авторитетлы чыганакларны ничек табарга икәнен белә аласыз. Так, һәм бу бит әлегә калып торсын. Монда тәрҗемәче, бу битләр безгә инде кирәкми. Һәм безгә менә бу турында Wikimedia Commons турында онытмагыз, анда карап чыксагыз булган ди, ниләр бар икән. Һәм алга таба безнең нинди әйберләр бар, нинди момент безнең калды хәзер. Ул да булса безнең конкурс. Конкурста катнашу өчен без сезгә тәкъдим итәбез. Шундый инде махсус Сәләт Вики мәктәбе катнашучылары өчен конкурс булачак. Һәм шушы конкурста катнашучыларга без тәкъдим итәбез мәкаләләр төзәтергә. Иң беренче чиратта безгә кирәк булачак сезнең хисап язмасы, аның турында алдан ук әйтеп киткән идем. Үзегезгә хисап язмасын төзүгә онытмагыз, зинһар, кемнәр монда бар, кемнәр бәлки танышлары проектта катнашадыр, хисап язмасының исемен, мәсәлән, минем Хабир Сәхәбиев дигән, менә монда зәңгәр төс белән язылып торган текстның, бәлки кемнеңдер ул кызыл төс белән дә язылып торган мөмкин, ул мөһим түгел, менә шу өстә язылган текстның. Менә так куял, бөтенесе чыга. Ну менә шушы профиль янда менә кулланучы битегез дигән җирдәге исемне WhatsApp'та безнең төркемгә WhatsApp'та безнең төркемгә куягыз дип куярга кирәк булачак. Һәм менә шу вакытта, куйган вакытта нәрсә эшләргә кирәк була, куйганнан соң нәрсә эшләргә кирәк була сезгә. Беренче чиратта ул төзәтмә кертү белән шөгыльләнергә. Ягъни мәкаләләрдән хаталар табып, аларны төзәтеп, яхшы биткә китерергә. Яхшы, менә инде яхшы дип нинди тәртиптә без сезгә сөйләдек. Монда Татар Википедиясендә әле күп начар мәкаләләр, менә шуларны әйбәт тәртипкә китерү, ул да булса төзәтү, сылтамалар өстәү, нинди дә булса чыганаклар өстәүдән башлап, бәлки кемдә инде тырышып карар, кемдер яңа мәкаләләр язырга. Без барсын буларның җыеп барачакбыз. Бу барачак безнең 12нче ялгышмасам декабрьләргә кадәр. Бу турыда әле тулырак сезгә WhatsApp'тагы төркемдә әйтербез. Һәм алга таба җиңүчеләрне билгеләп,
кем актив катнашты, җиңүчеләрне билгеләп, һәм иң шул актив булган кешеләр арасында иң актив 2, бәлки булса 3 катнашучыны сайлап, үзебезнең командага эшләргә, инде аннары Сәләт Вики мәктәбенең командасына керергә без тәкъдим итәчәкбез. Бу дөресен әйткәндә зур мөмкинлек, һәм моны сезгә бу мөмкинлекне кулдан ычкындырмаска киңәш итәм. Һәм тагын бер момент, сезгә җиңелрәк булсын өчен төзәтергә, табырга мәкаләләрне менә монда бирәм, мин сезгә хәзер күрсәтәм башта бер мәкалә. Һәм менә күрәсезме, безнең Татар Википедиясында язылган мәкалә, ләкин ул Википедия форматына бик туры килеп бетми. Күрәсез, анда эштәге битләргә сылтамалар юк. Мәсәлән, зәңгәр төстәге, менә мин әйткән, менә монда 2 җирдә бар, башка җирләрдә юк. Һәм менә бу бүлек башлары әдәби әсәрләрдә кебек әдәби тел белән язылган, энциклопедик стильдә түгел. Шуңа күрә алар менә бик туры килә торган түгел. Чыганаклар да дөрес итеп өстәлмәгән, менә монда сылтамалар юк һәм башкалар. Шуңа күрә андый мәкаләләрне аерым билгеләү өчен монда шундый калыплар урнаштырыла. Мондый мәкаләләргә менә бу калыпларда күрсәтелгән киңәшләр, ничек моны үзгәртергә. Плагиат түгел икәнен исбатларга кирәк. Моның авторлык хокукларын бозу булмавын исбатларга кирәк, аның өчен чыганаклар урнаштырырга кирәк. Мөһимлеге тәк булар түгел, исеме инде үзгәртелгән. Һәм менә бу эштәлеге булмаган буш яки бик кыска мәкалә, менә шу киңәшләрне, менә шу калыпларда урнашкан киңәшләрне истә тотып, кирәк булачак төзәтергә мәкаләләрне. Инде визуаль мөхәррир ярдәмендәме, кодлы мөхәррир ярдәмендәме, ансын үзегез сайлый аласыз. Анысы мөһим түгел, ләкин кем иң күп мәкаләләр төзәтә, иң күп, бәлки әйткәнемчә, яңа мәкалә ясауга тотынып карый, аларны ахырда инде җыябыз да, бүләкләү тантанасына да бәлки чакырырбыз әле. Һәм шушындый мәкаләләрне табу өчен менә сезгә безнең узган сезонда түгел, дөресрәге, Сәләт Вики мәктәбе үткәргән конкурс бар. Тәк, аның бите. Менә шушы Сәләт Вики мәктәбе Сәләт яшьләр берләшмәсе белән бергә үткәргән конкурста, монда инде Википедия белән беренче тапкыр эшләгән кешеләр катнашты, һәм аларның менә шушы тәк номинация иң яхшы автор һәм иң яхшы мөхәррир дигән номинацияләрдәге мәкаләләрне, менә шуны мәкаләләр, алар беренче тапкыр язганга күрә зур гына хаталар белән язылар. Менә шу мәкаләләрне ачып, шуларны төзәтергә инде сезгә була. Һәм әлегә шулар, әгәр дә сорауларыгыз булмаса, бүгенгә инде без сезнең белән вакыт бетеп килә. Һәм тәк чатка тәк кемнәр актив, чатка берәр плюсмы, минусмы, берәр тамга җибәрсәгез иде. Һәм барысы да сезгә аңлашылдымы, бүгенге дәрес буенча сораулар булса, сорауларыгызны да шунда яза аласыз. Тәк, килә башлады монда. Сораулар булмаса, тәк, күренми. Сораулар булмаса, мин инде бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Һәм киләсе дәрес инде соңгы булыр. Анда инде сезнең хисап язмаларыгызны җыеп бетерербез дип өмет итәм. Киләсе күрешкәнчегә кадәр сау булыгыз, уңышлы көннәр. Так.